الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барлык мактаулар һәм олуглаулар җирләрне һәм күкләрне юктан бар кылып, шушы җирләр һәм күкләр арасындагы барлык тереклекне юктан бар кылучы Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва тәгаләгә хәмде сәнәләребез булып, күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез шушы җирләр һәм күкләр арасындагы тереклекнең акыл ияләренә пәйгамбәр һәм рәхмәт буларак иңдерелмеш Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейһи вә сәлләм барып ирешсә иде һәм аның гаиләләренә һәм сәхабәләренә. Җәмәгать, бүгенге көнне җомгада мин сайлап алган теманың сәбәбе булды. Бер көнне миңа бер мөселман кардәш шалтыратты һәм шундый сорау бирде. Хәзрәт, ди, ни өчен, ди, мөселманнар белән бергә эшләү авыр, ди? Менә булсын анда ике мөселман яисә берничә мөселман җыелып анда бер бизнес оештырдылармы, булсын анда ниндидер мөселман башка бер мөселманга барып эшкә кердеме, нинди дә булса теге уртак ниндидер эш булса, мөселманнар белән эшләү авыр, ди, ә менә кеше мөселман булмаса, алар белән җиңелрәк, ди. Һәм мин шуннан инде уйга калдым, һәм бу беренчедән мине этәрде шушы җомга вәгазенең темасын сайлап алырга, һәм инде әлбәттә бу күренешнең сәбәпләренә карарга. Чөнки бер яктан алып карасак, җәмәгать, бер яктан алып карасак, безнең мөселман булу, мөселман кардәшлеге дибез, әйме? Мөселманнар арасындагы кардәшлек дибез, ухуа филләһ дибез, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен кардәшлек дибез, аятлар китерәбез, хәдисләр әйтәбез дини кардәшлек турында. Ә нәтиҗәдә нәрсә? Ә нәтиҗәдә бу бит мин беренче тапкыр ишеткән сүз түгел, күп ишеткән бар. Мөселманнар бергә эшләү авыр. Мөселман белән мөселман бер эштә эшләве авыр. Ә ни өчен алай килеп чыга? Бер яктан алып карасаң, Аллаһ субханаһу ва тәгалә кардәшлеккә өнди. Һәм без бу өлкәдә мөселманнар башка өммәтләр өчен үрнәк булырга тиеш. Без башка өммәтләргә, менә карагыз, мөселманнар нинди бердәм, алар ничек бер-берсен яклап чыгалар, алар ни өчен, ничек алар бер-берсенә терәк булып торалар, алар бер-берсенә ярдәм итәргә әзер дигән вакытта безнең мөселман кардәшләр әйтәләр, мөселманнар белән бергә эшләп булмый. Мөселманнар белән эшләү авыр, ә менә мөселман булмаганнар белән җиңелрәк эшләргә. Ни өчен алай килеп чыга? Һәм җәмәгать, мин моның сәбәбен карыйм, нәрсәдә? Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кешенең күңелен бит инде ул савыт диде, әйме? Ниндидер савыт. Һәм менә бу савытта бар күп, бик күп, бик күп хисләр. Һәм менә бу савытта безнең бөтен хисләр, теге чәй ясаганда бит инде башта заваркасын саласың, аннары анда кайнар суын саласың, аннары шикәр саласың, сөт саласың да бөтенесе булганып бетә. Һәм менә бу булганчык чәйдә ул үтә күренмәле түгел, анда күренми. Һәм менә күңелдәген шулай, бөтен нәрсә буталып бетә. Без бит хәзер, менә хәзер үз-үзебезне сорасак, җәмәгать, беребездә, бездә дини кардәшлек юк, һәм бездә теге бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен ярату юк дип кем әйтә ала? Юк, әлбәттә, ул алай түгел. Әлбәттә, безнең арада дини кардәшлек бар, бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен ярату ул бар. Ләкин анда кереп кысыла нәрсә? Шушы Аллаһ ризалыгы өчен яратуга тагын барып кысыла нәрсә? Ул бер-беребезгә ниндидер сәбәпле үпкә тоту, ачу тоту һәм ничек теге чәйдә сөт булганган, безнең күңелдә дә ул булганган һәм Аллаһ ризалыгы өчен ярату белән үпкә һәм ачу тоту аралашып беткән. Әле алар гына түгел, анда әле башка теге ингредиентлар диләр бит инде составында име, барып кушылалар. Ул да булса мөселман кардәшкә нәсихәт кылырга теләү. Әйме? Һәм менә боларны җәмәгать без бутап бетерәбез күңелдә. Алар болганып, болганып, буталып, буталып беткән. Һәм аерым карый алмыйбыз. Ә мин менә бүгенге вәгаземдә бу бөтен ингредиентларны аерым-аерым составын карарга тәкъдим итәм. Чөнки аны аерым карамыйча без аның очына чыга алмыйбыз. Ул күңелдәге менә шул коктейль, ул безгә ачыклык кертергә ярдәм итми. Ягъни күңелдә ачу да бар, үзеңнең хакыңны кайтару теләге дә бар, нәсихәт кылу теләге дә бар, дини кардәшлек тә бар. Бөтенесе буталып беткән һәм очына чыга алмыйбыз. Мин, әлбәттә, башта башларга телим ачу тотудан. Ягъни ике мөселман, мин инде чагыштыру өчен шушы кардәшнең үрнәген алам, чөнки ул миңа шалтыратты, менә ди бер кардәш ди, мин анда эшләгән идем ди, ярты ел инде хезмәт хакын түләми ди. Теге эталон итеп шуны алам һәм хәзер мен әйтәм, ә синең соң аңа мөнәсәбәт. Менә ди, һәм шушында карагыз нәрсәсе кызык. Хәзрәт ди, мин аңлыйм ди, ачу тотырга ярамый. 3 көн бирелә, 3 көн бирелә ачу тотырга. 3 көннән соң инде ачу тотсаң, нәрсә? Гөнаһ. Ләкин мин аны күргән саен ди, исәнләшкәндә теге американский искусственный ни белән елмаю белән елмаерга тырышам ди, ә күңелдә бит ди ачу. Ул аны үзе таный шулай икәнен. Ә бит ул җәмәгать үпкә тоту ул бит телдә түгел. Телдән теге искусственный елмаю түгел ул. Үпкә бит ул күңелдә үпкә тоту. Шуңа күрә син үз-үзеңне күпме кадәр алдап йөрсәң дә, минем үпкә юк, ислам динендә үпкә тотарга ярамый, ачу тотарга ярамый, шуңа күрә мин бу кардәшкә бер сүз дә әйтмим. Нәйме? Телдән теге елмаерга тырышам, ләкин бу бит ике йөзлелек. Әгәр дә күңелдән син аңа карата нәфрәт, хакыйкатьтә син аңа ясалма елмаю белән елмаерга телисең икән. Ике йөзлелекнең мәгънәсен татар телендә аңлагыз. Ике йөз. Әйме? Ике йөзе бар. Бер йөзе аның елмая, икенчесе, эх, тондырыр идем мин сиңа, ди. Әйме? Шулай бит инде. Күңелдә аның хакыйкатьтә ул үпкәнең бит урыны җәмәгать йөздә түгел аның, аның күңелдә урыны. Шуны аңларга кирәк. Һәм күңелдә ул үпкә белән нәрсәдер эшләргә кирәк. Ә менә нәрсә эшләргә соң? Күңелдәге үпкә белән. Хәзер бер мөселман икенче мөселманга бит инде хезмәт хакын ярты ел түләми. Моның үпкә, ул елмаеп йөри теге мөселманны мәчеттә күргәч, исәнләшеп, ә дини кардәшлек бит хакыйкатьтә юк, ә ясалма бар. Хакыйкатьтә юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Рәхимле булмаган кешегә карата рәхимлек булмас. Ягъни кеше рәхимле булмаса, Аллаһ та аңа карата рәхимле булмас. Үзе гафу итмәгән кеше гафу ителмәс. Башка кешенең гафу итүен кабул итмәгән кеше үзенең дә тәүбәсе кабул булмас. Ягъни карагыз. Аллаһ субхана ва тааля нәрсә диде? Башка кешене гафу итмәгән кешене Аллаһ Тәгалә әйтә, гафу итмәс ди. Без әлбәттә, ну ярар алай булгач, гафу итәбез дип үз-үзебезне алдыйбыз бит инде. Минем хәтта бер тәҗрибә булды шундый. Бер кардәш килде дә ген миңа зарлана, бу бригада яллаган да инде, квартира ремонтлый. Ну, бригадасы нәрсәдер тегендә моңынча эшләмәгән дә инде. Бу килгән дә зарлана хәзер. Менә фәлән төгән, алар тегенди мондый. Ну, ул кардәш мине бик яхшы белә, мин бит тыңлап бетерәм дә ген, теге парын чыгарып бетергәч, аннан соң шундый сорау бирәм. Ә син, кардәш, нәрсә уйлыйсың? Аллаһ Тәгалә сиңа карата гадел булмаган. Ул син лаеклы булмаган бригаданы биргән бит сиңа Аллаһы Тәгалә. Син бит аңа лаеклы түгел. Син бит достоин большего. Әйме, Аллаһ сиңа шушы бригаданы биргән. Син лаеклы булмаган. Ул аны белә, мин болай дип әйтәчәген. Шуңа күрә бу хәзер бит ничектер ситуациядән чыгарга кирәк, зарлана бит инде бу. Мин бит әле башка аят та китерергә могу, әйме. Бу хәзер әйтә, мин ди алардан зарланмыйм ди. Зарланмыйм ди. Зарланды, зарланды, зарланды да, ул сөйләгән информацияның 90% тегеләр начар. Зарланды, зарланды, зарланды тагын. Аннан соң мин алардан зарланмыйм ди. Ләкин бит алар үзләрен хайван кебек тоталар ди. Ә мин болай алардан зарланмыйм. Менә күрәсезме, ничек кеше үзен үзе алдый. Мин алардан зарланмыйм, ләкин алар хайван. Ә мин болай зарланмыйм аннан. Аңлыйсызмы, никадәр теге бер кардәш әйтмешли, нәфсе ул гипнотизер. Ул бик оста итеп кеше үз-үзен алдый. Чөнки нәфсенең аның бер ние бар. Ул һәр вакытта хаклы булырга тели. Нәфсе һәр вакытта я прав ди. Чөнки әгәр дә нәфсенең икенче сыйфаты да бар, нәфсел ләүвәмә, ул үз-үзен гаепләү. Ләкин нәфсе ул сыйфаттан курка. Юк ди, мин анда бармыйм ди, мин ди прав ди. Һәм менә бу мөмкинчелек, ягъни нәфсенең шушы сыйфаты кешегә мөмкинчелек бирми нәрсә? Гафу итәргә. Мин бит ди прав ди. Нишләп миңа гафу итәргә тиеш? Әле алай гына түгел, мин аларны гаепләмим ди. Но алар хайван. Вот, күрәсезме, ничек хитро. Никадәр кеше теге үз-үзен алдый. Ә үз-үзен алдагач бит инде башка кешеләрне алдарга тырыша. Ләкин Аллаһны алдап булмый, җәмәгать. Үз-үзеңне алдап була, хәзрәтне дә алдап була, башка мөселманнарны да алдап була. Үз Аллаһны алдап булмый. Һәм менә монда мин тәкъдим итәм, ни өчен Аллаһ гафу итмәгән кешене гафу итми? Ни, менә кеше үзен, башка кешене гафу итмәсә, ни өчен аны Аллаһ гафу итми? Чөнки җәмәгать кемнән дә булса, яисә нәрсәдән дә булса канәгать булмау, ул азаккы чиктә Аллаһтан канәгать булмау. Бу мин уйлап тапкан постулат түгел. Моны галимнәрнең фикере һәм мин, мәсәлән, сезгә бер сәхабә базардан барганда күрде бер кешенең тормышыннан зарланып утырганын күрде. Һәм бу кешегә әйтте, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, син рәхимсез кеше каршында рәхимле булган Аллаһтан зарландың, ди. Һәм шул вакытта теге кеше әйтте, мин Аллаһтан зарланмадым, мин тормышымнан зарландым, ди. Һәм шуңа нәрсә сәхабә әйтте? Тормышыңа зарлану инде Аллаһка зарлану, чөнки ул тормышны сиңа бирүче Аллаһ. Менә без тәүхид турында сөйлибез, бер Аллаһка ышану. Һәм Рияду Салихин дигән китапның шәрхендә, аңа теге хәдисләргә шәрх кылганда бер галим әйтте, синең тормышта очраган кешеләр өч төрле булалар. Өч төрле категориягә бүлергә була. Берсе аның сиңа файда китерә, берсе аның сиңа файда да китерми, зыян да китерми, ә кемдер зыян китерә. Менә өч төрле. Ләкин бу өч төрле кешене дә сиңа җибәрүче Аллаһ. Тормышыңда сиңа килгән, очраган кеше ул сиңа файда китердеме? Зарар китердеме? Зыян китердеме? Аны сиңа җибәрүче Аллаһ. Без тәүхид турында сөйлибез, ләкин без тәүхидне аңламыйбыз, җәмәгать. Минем хәтта шундый бер хәл булды. Бер хатын иреннән зарлана, һәм мин бит шулай дим инде, ну мин әйтәм, Аллаһ, не, вот Аллаһ сиңа гадел карата гаделсез булган. Мин бит гаделсез булган дип әйтәм, үзем Аллаһны гаделсез дип санаганга түгел, астагфирулла. Мин кешегә аңлатасым килә. Син әйтергә телисеңмени, Аллаһ миңа карата гаделсез булды, шушындый ир биреп дип. Ә ул хатын миңа беләсең нәрсә ди? Причем тут Аллаһ ди? Үтерде ул мине. Дайте пистолет, я застрелюсь. Беләсеңме? Причем тут Аллаһ ди? Мин әйтәм, субханалла. Кәфер әйтсә, мин гаҗәпләнмәс идем, мөселман әйтә бит моны. Сиңа ул ирне бирүче Аллаһ түгелмени? Син соң әз генә булса да, ну, ярар син кичке курсларга йөрдең, тәүхидне укыдың, нәрсә өйрәндең соң син анда? Синең тормышыңда булган бөтен кешене сиңа бирүче кем? Аллаһ. Без моны онытабыз. Һәм җәмәгать карагыз ничек килеп чыга. Кемгә дә булса үпкә тоту, ул бит азак чиктә Аллаһка үпкә тоту. Һәм син ул кешене гафу иткәндә кемне гафу итәсең? Куркыныч әйме? Аллаһны гафу итәсең. Куркыныч. Аллаһка үпкә тотырга куркыныч түгел. Аллаһны гафу итәргә куркыныч. Кызык килеп чыга. Беләсең, менә менә кызык килеп чыга. Миңа бер кеше бер сүз әйтте. Мин ул сүз хакында ике көн уйланып йөрдем. Ул миңа әйтте, бу дөньяда да яшәргә кирәк ди. Ул гади кеше, ул бик галим дә түгел ул, ул бик гади кеше ул. Ул теге Безнең күзлек белән караганда аның тормышы да бик изге түгел. Ләкин аның ул сүзеннән мин ике көн уйланып йөрдем. Ул әйтте, бу дөньяда да яшәргә кирәк шулай ди. Әйтерсең лә бу дөньяда Аллаһ белән синнән башка беркем дә юк. Һәм беләсеңме, җәмәгать, бик күп нәрсә гадиләшә. Менә әйткән идем бит күңелдәге коктейль дип, әйме? Анда буталып беткән бөтен нәрсә. Анда э, Аллаһ ризалыгы өчен бер-беребезне ярату да шунда, э, ачу тоту да шунда, э, теге үз хакыңны кайтару да шунда, әйме, нәсихәт кылырга теләү дә бөтенесе буталып беткән дип. Ә бөтенесен үз урынына утырта менә шундый караш. Аллаһ белән миннән башка беркем дә юк. Нуктагыз әле, ничек инде юк? Бар бит. Ә, барын бар, ләкин ул кешеләрне соң синең хакыйкатьтә сиңа кем җибәрде? Синең язмышта аны кем синең белән очраштырды? Аллаһ. Беләсеңме, күп нәрсә гадиләшә. Күп нәрсә үз урынына утыра. Аңлый башлыйсың, э, синең бит мөнәсәбәт синең белән бу кеше арасында түгел икән. Ә безнең бит үпкә тоту беләсезме? Әгәр дә без аңласак, бу кешегә үпкә тоту ул Аллаһка үпкә тоту икәнен, без аннан чирканыр идек. Без уйлый башлар идек. Тукта әле, Раббым Аллаһ миңа бу ситуацияне ни өчен китереп чыгарды соң дип уйлый башлар идек. Ә Аллаһ э, ситуацияне китереп чыгара, э, анда дүрт сәбәп бар галимнәр әйтүе буенча, ләкин бөтен ул дүрт сәбәпне бергә җыйсаң, ул бер сәбәпкә килеп чыга. Аллаһы Тәгалә безне үзенә якынайтырга тели. Ниндидер ситуация китереп чыгарганда, Аллаһның һәр вакытта, онытмагыз, бер генә максаты бар. Ул безне үзенә якынайтырга тели. Әйе, без ул ситуациядә теге ул бит инде ярты ел буе хезмәт хакын түләмәде, ачу тота, ул ситуациядә кайнаган кешегә ул башка кебек булып тоела. Ләкин Аллаһ китереп чыгара ул ситуацияне. Ни өчен китереп чыгара? Безне үзенә якынайту өчен. Шуны онытмаска кирәк. Ләкин яхшылык тагын, менә без бит э, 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 нигә иманның шартларында язмыш турында әйткәндә нәрсә дибез? Када вәл кадар турында язмышның яхшысы да, яманы да Аллаһтан дибез. Менә иман китергәндә шарт китерәбез без, әйме? Ә аңлап бетерәбезме соң? Аллаһтан, җәмәгать. Теге син кабахәт дип санаган, сиңа ярты ел буе хезмәт хакы түләмәгән кешедән түгел. Аллаһтан. Ләкин әлбәттә җәмәгать мин хәзер башка ингредиентка күчәм. Әлбәттә кешенең үзенең хакын кайтарырга хакы бар. Ягъни карагыз, хезмәт хакын түләмәде, әйме, бу хезмәт хакын түләмәүчегә ачу тоту ул аерым бер нәрсә. Ләкин үз хакыңны кайтару ул аерым бер нәрсә. Аларны бутарга кирәк түгел. Ягъни, кардәшем, мин сине Аллаһ ризалыгы өчен яратам, ләкин миңа хезмәт хакымны кайтарып бир. Безнең бит договор бар. Менә бит печать куелган, кул куелган. Үтәргә кирәк, кардәш. Ә болай миңа сиңа претензия юк. Теге кардәш сыман, мин сине хайван дип санамыйм. Әйме? Бәлки синең сәбәбең булгандыр. Кеше бит, җәмәгать, башка кешене ул бит төннәр буе йоклап бу кешегә нинди зыян китерим икән дип утырмый. Ул үз тормышы белән яши, ну, бөтен кешенең дә теге үзе планлаштырган кебек килеп чыкмый. Һәм, ну, так получилось, что-то пошло не так, әйме? Менә американецларның бер яхшы сүзе бар, ничего личного, чисто бизнес дигән, әйме? Менә без бутыйбыз аны. Без мөселманнар аны бутыйбыз. Безнең бизнес белән личный бутала. Аннары соң безнең тагын бер сыйфат бар. Без теге дини кардәшлекне оплачиваемый услуга дип уйлыйбыз. То есть син бит миңа дин, дини кардәш. Әйе, ну алай булгач миңа бир. Дини кардәшлек бит ул оплачиваемый услуга түгел. Мор син әле тагын намаз укыган өчен акча сорый башларсың. Коръән укыган өчен, зикер тоткан өчен, һәр ураза якынлашып килә. Аның өчен дә бәлки акча сорарсың. Мин бит менә динне тотам, миңа бир. Юк, җәмәгать, ул дини кардәшлек ул оплачиваемый услуга түгел. Аның белән манипулировать итәргә ярамый. Безнең теге менә җәмәгать без әйттек бит, ингредиентның берсе ул минем үземнең хакымны кайтарырга хакым бар. Ләкин ул миңа нигез бирми башка кешене гаепләргә. Ул гаепле түгел, ләкин хакымны кайтарырга тиеш. Это разные вещи, не надо их путать. Һәм инде тагын бер ингредиент ул нәсихәт. Чөнки бу кардәш миңа телефоннан сөйләгәндә, мин бит менә сезгә ничек сөйләдем, якынча шулай сөйлим ул кардәшкә. Һәм ул әйтә, ну бит хәзрәт, аңа бит нәсихәт кылырга кирәк, ул бит гөнаһ кыла. Ну да, ярар, нәсихәт, әйме. Хәзер син соң, карагыз, бу бит нәсихәт беләсезме ничек? Әгәр дә ул нәсихәтне карасак, син бит миңа хезмәт хакын түләмәдең, түләмәдең. Димәк, син начар. Син начар. Ну, синең яхшы булырга мөмкинчелегең бар. Ты можешь быть хорошим. Әгәр дә син миңа ничек кирәк, шулай эшләсәң. Күрәсезме? Ягъни бара просто бу нәсихәт түгел, бу манипуляция дип атала. Ләкин бу манипуляция вакытында кеше Коръән аятлары, хәдисләр, галимнәрнең фикерен куллана. Ә ул бит инде кайсы мөселман Коръәнгә каршы бара? Юк. Кайсы мөселман хәдискә каршы бара? Юк. Ул бит инде кыл, ул бит инде аптыраган, чыннан дагын бу нәсихәттер дияме? А что-то не так? А что не так? Җәмәгать, менә нәсихәтнең аның теге Арбагин ән-Нәвәви җыентыгы бар бит инде, хәдисләр җыентыгы. Шунда ән-Нәвәви шушы теге ни хәдисенә шәрх кылганда, Мен ра'a минкум мункаран фәльюгаййиру хәдисе бар бит. Кем дә кем ниндидер начарлыкны күрсә, үзгәртегез дигән. Хәдискә шәрх кылганда, аның бар бер өлеше ул нәсихәт турында әйтә. Һәм ул анда карагыз нәрсә ди. Баш хәерлеккә өндәүнең һәм начарлыктан тыюның максаты данга омтылу түгел, Аллаһның ризалыгын алу һәм аның, ягъни Аллаһның боерыгын үтәү булырга тиеш. Мөмкин Аллаһның тыюлары бозылганда аның өчен ачуланып кешеләргә яхшы киңәш бирә. Аларны кызганып начарлыктан коткарырга тырыша. Ягъни кызганып начарлыктан коткарырга тырыша. Ягъни нәсихәт кылуның нигезе ул булырга ничек тиеш? Әгәр дә бу кеше гөнаһ кыла икән, мин аны кызганам, чөнки ул Аллаһның ачуы астына эләгергә мөмкин. Моннан тыш ул Аллаһның әҗеренә омтыла, үзен җәһәннәм утыннан саклый ди. Ягъни син үзеңнең хакыңны кайтару өчен башка кеше белән манипулировать итәсең икән, ул нәсихәт түгел, җәмәгать. Нәсихәтнең аның ниндидер керем кәсеп итү омтылышы булырга тиеш түгел, ул Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Һәм аны бутарга ярамый. Ә без менә хата эшлибез, бөтенесен инде кызганычка каршы бергә бутап. Һәм инде әйткәнебезчә, әлбәттә, Аллаһ субханаху ва тәгалә мәзлумнан, ягъни кем кемгә карата золымлык кылынды, ул кешегә рөхсәт бирелгән үзенең хакын кайтарып алырга. Ләкин Аллаһ субханаху ва тәгалә бу хакта нәрсә диде? Вәлимән сабара ва гафара инна залика лиман газзам газмил умур, ягъни әмма берәү хаксыз золымга сабыр итсә һәм залимны гафу итсә, бу эш, ягъни үч алмыйча сабыр итү һәм Аллаһ ризасылыгы өчен гафу итү бик зур савап һәм бик зур файдалы эштер, ди Аллаһ субханаху ва тәгалә әйтә. Ягъни җәмәгать гафу итә белү өчен ниндидер рухи көч кирәк кешегә. Һәм гафу итә белү ул, беләсезме, гафу итәргә җиңел, әгәр дә син кемдер синең хакта әле ул кардәшнең тагы бер сүз әйтергә онытканмын, карагыз нәрсә ди җәмәгать. Бу ни инде? Теге аңлау өчен миңа ди даже деньги не важны ди. Там, там, конечно, не маленькая сумма, әйме, но дело же даже не в деньгах. Ә беләсезме нәрсәдә? Кеше Аллаһ минем турыда нәрсә уйлый микән дип уйламый. Кеше уйлый, менә бу кеше минем турыда нәрсә уйлый микән? Димәк бит ул теге миңа акчаны да бирмәгәч, димәк бит ул миңа ко мне плохо относится. И вот үпкәнең нигезе шунда. Әгәр дә син ул кеше минем турыда нәрсә уйлый микән дип түгел, ә Аллаһ минем турыда нәрсә уйлый микән дип уйласаң, үпкә калмый. Чөнки сиңа бит барыбер теге, ну нәрсә уйласаң да. Алай гына да түгел. Беләсезме? Аллаһ минем турыда нәрсә уйлый микән дип кенә уйлаган кеше, ул хәтта былай дип тә әйтергә мөмкин башка кешегә. Кардәшем, син мине можешь ненавидеть. Твой выбор. Но мин сине яратам. Беләсезме? Ягъни, ә ни өчен яратам? Син мине ничек телисең, шулай миңа кара. Ул твое отношение, ул твой выбор. Но мин сине яратам. Былай эшләргә сәләтле кем? Кемне борчый башка кешенең фикере түгел, ә Аллаһның фикере минем хакта. Чөнки карагыз, менә бер кеше миңа минем турыда теге бик үк бик үк теге бик үк яхшы булмаган сүзләр әйтеп бетергән, мин аңа әйтәм, кардәшем, мин әйтәм, син минем турыда ничек уйлыйсың, мин андый ук начар түгелдер. Ләкин мин үзем турында ничек уйлыйм, мин миндә бит үз-үземне алдарга мөмкин, гаҗәплек барлыкка килергә мөмкин бит теге. Менә мин мондый начар түгел, мин мондый яхшы дип. Мин шундыйдыр ки, ничек мине Аллаһ кабул итә, мин шундый. Чөнки шул гына мөһим. Кыямәт көнне Аллаһ синнән сорамаячак, теге кеше синең турыда нинди уйлады, син үз үзеңдә турында ничек уйладың. Юк, җәмәгать. Кыямәт көнне Аллаһ безнең бер генә хисап категориясе бар. Ул Аллаһ безне ничек итеп кабул итә, шул гына. Ә башка кешенең фикере турында уйлый башласаң, син Аллаһ сиңа әйтә инде, ну ярар, алайса ул кешедән көт инде ди. Һәм шуңа күрә җәмәгать инде вагазны җомгаклап әйтәсем килә, менә кеше белән ниндидер конфликт килеп чыкканда, мөселман кардәш белән, аңа карата ачу тоту ул аерым алган бер нәрсә. Үз хакымны кайтару хокукым бар. Бусы аерым алган нәрсә, бутарга кирәк түгел. Бу кешегә нәсихәт кылырга кирәкме? Кирәк, ләкин ансы да гына аның аерым нәрсә, бергә бутарга кирәк түгел. Ләкин әгәр дә мин ачу тотканымны аңласам, гафу итәргә кирәк. Үз хакымны сорарга хакым бар. Ә нәсихәт кылганда, нәсихәт ул Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш, ә башка кешедән ниндидер теге выгода алу түгел. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тәгалә безгә насыйплардан әйләсен иде. Бер-беребезгә карата тагафул һәм, ягъни бер-беребезгә карата рәхимле булырга Аллаһ субханаху ва тәгалә насыйплардан әйләсен иде. Һәм бер-беребезнең җитешсезлеген түзә белергә һәм гафу итә белергә Аллаһ субханаху ва тәгалә насыйплардан әйләсен иде. Һәм шушы гамәлләребез белән инде татулыкта яшәп, Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тәгаләнең ризалыгына ирешергә насыйплардан әйләсен иде. Амин. Аллаһу акбар, Аллаһу Allahu akbar.